الله أكبر الله أكبر. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ما يهديه الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barşağızға da Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi erişsin. Ең біріншінде рахмет айтасым келе шушындай шаралар ұйыштырған үшін Рауил хәзрәткә, ауыл халқына Аллаһу Тәала һәр баршагызга да инде әҗр савапларын насыйп әйләсен. Һәм әлхәмдүлилләһ дип Аллаһу Тәаланы мактыйбыз, зурлыйбыз, данлыйбыз. Безгә менә һидаят тәүфыйк биреп, шушының үзенең йортына җиганы өчен. Һәм тагын да сезне шатландырасым килә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең берничә хәдисе белән. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Муслим җыентында килгән сахих хәдисендә: "Мәҗтәмә каумун фи бәйтин мин буютиллаһи ятлуна китабаллаһи ва ятадаранусуху бәйнәһум илля назалат алейһимус сакинату ва ашиятһумур рахма ва хаффатһумул малаика ва закарахумуллаһ фи ман индәһи." Берәр халык ди, берәр кавым ди, Аллаһның йортына җыелып ди, ягъни шушы мәчеткә Аллаһның сүзләрен зикр итәләр икән, Аллаһы Тәаләнең сүзләрен өйрәнәләр икән, бер-берсенә сөйлиләр икән ди, шушы мәҗлестә булган һәр кешенең күңеленә тынычлык иңдерәм ди Аллаһ Тәалә. Һәм фәрештәләр биләп алыр ди шушында булган кешеләрне, һәм Аллаһның мәгъфирәтенә, рәхмәтенә ирешерләр ди. Ягъни рәхмә гынахларны ярлыклау, кичерү Аллаһ тарафыннан. Һәм шушында утырган һәр кешене фәрештәләр Аллаһ каршында мактап торалар ди. И Раббыбыз, бүген шушындый җирдә, үзеңнең йортыңда сине зикр иттеләр шушы кешеләр ди. Һәм икенче бер хәдистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Мен юридиллаһу бихи хайран юфаққих фид-дин" диде. Бу Бухари җыентында сахих хәдисләрдән килә. Кемгә Аллаһы Тәалә хәерлек тили икән ди, шул кешегә ди Аллаһы Тәалә диндә аңлау төшенү бирәчәк ди. Ә диндә төшенү, аңлау булсын өчен менә шушындый илм мәҗлесләренә килү, дини китаплар уку, ваазлар тыңлау, дәресләргә йөрү кирәк. Әгәр дә кешенең күңелендә омтылыш бар икән, дини мәгърифәтен арттыру, динен өйрәнү теләге булу. Аның менә укыйсы килә икән Аллаһның китабын, шушы Аллаһның сүзләрен тәфсир кылган китапларны, тәфсирләрне, хәдисләрне вааз тыңлыйсы килә икән, шушындый күңелендә теләк туа икән, димәк белергә кирәк, Аллаһы Тәалә бу кешегә хәерлелек тели. Иң зур хәерлелек, ул инде беләбез җәннәт, шулай бит. Һәм шушы хәдисләрне дәлилләп, куәтләп тагын бер хәдис әйтте Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ул безнең Абу Дауд Тирмизи җыентыгында килә: "Мен сәләкә тарикан ялтамису фиһи илман саххалаллаһу биһи тарикан иләл җанна" диде. Кемдә кем илм алу юлына чыга икән, баса икән ди, Аллаһы Тәалә аңа җәннәт юлын җиңеләйтер ди. Ягъни кеше шушы мәчеткә килә икән, гыйлем алам, Аллаһның сүзен өйрәнәм, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисләрен ятлыйм. Шушындый юлга басты икән,
Demek bu yol cennet yolu değil. Niçin? Çünkü kişi şuşu Allah'ın sözünü öğrenip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini öğrenip, vaazlar tınlap, ol ayıra başlı halalini haramdan, günahını savaptan, yamanını yaxşıdan, nerse dürüst, nerse dürüst tugul, bari tek anlap bular şuşu ilim yolu bilen gina, ilim alıp gina. Hem Allah-u Teala mene sizni şuşu mecliske jidiyken, sizde şuşunday tilek tudiyken, biligiz Allah da her biri bizge Allah da hayırlık dili. Yani bildirtesi kile sizge nerse savap, nerse günah, nerse halal, nerse haram. Şularını bilip, amelde kullanıp, cennetke kirugizni dili. Baribir zor avul bitinik diye hoca. Ama lakin bir neçegina procenti kelgan şulay bit. Qaysilaringizni ko'rshisi kelmagan, qo'shnilar, tuğanları, klassdoshlari kelmagan. Ama Allah Teala necha yuzlagan kishi orasidan sizni saylab olgan. Demak, bu Alloh Teala'ning bizga bergan bek zo'r tavfiq hidoyati, xayrliligi. Buning qadrini bilirga kerak. Hamma bugungi va'zimizning temasi deganda o'tada muhim bugungi kunda. Chunki so'nggi vaqtlarda bitindi adam bolasi bir qatı sınala boshladi. Shulay bit. Avrular bilan finans yoqdan turli o'limlar bilan yaqinlarimiz, duanlarimiz, bilganlarimiz bizning oradan keta boshladi bitkisakkina. Ham adam bolasında sırov tudu. Ni uchun bizga mana shu bala qazolar, shunday sinovlar kela. Musulmon kishisi endi Allohga ishongan, Allohga iymon keltirgan, inongan kishi u eng birinchi javobni izlay shu ilahiy kitobdan, Alloh Taolaning so'zlaridan. Ul barmı psixologlarga da, ul barmı felsefelerge de, ul eng birinchi müracaat ite Alloh Taolaning so'zlarini. Chunki ul bile, musulmon kishisi bile, bu alam ani barlıkka getirdi, yaraltdı deyik Alloh Taala. Ul aning Rabbisi, ul aning hujası, ul aning idarachisi. Şuna da ul indirisin bilişi. Kamil ravuşda. Hammana biz de bugün şu Allah'ın sözlerinden, Kur'an ayetlerinden, en köpü Kur'an ayetleri bulaşaq indi. Hem bir neçe hadislerden bileşek biz ne için adam balasına şu sınav kile. Ne için biz bunu öğrenemiz? Şu bela qaza kilgende, şu bela qazanı, şu problemini, şu ağırlıklarını anlap, şu problemini jеңілірек şişir için. Çünkü sebebin bilesin iken o problemini şişirge jеңілірек bulaşaq. Kişi көп vakitte ilim bulmağı arkasında korka. Nişlermin iken deyip. Mesela kişi ormanda adaşıp kaldı iken, eğer de o yıldızlarga qarabanda kisesinde kompas var iken, ilimi var iken, ul korkmay, ul bile yolunu tabaşı. Eğer de onun kompas bilen de yürü bilmey, kiş bilen yıldızlar bilen de orientirotsa iken, ul korka. Ne için? Çünkü yanda ilim yok. Şu ilimsizlik korku tudura. Nindigine ülkede bulmasın. Kişi bitini işte işli, sevda işin başlarga korka. Ne için korka? İlim yok. Nişik şu sevdani başlarga, nişik alırga, nişik satırga şulay bit. Indi 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl işlegen sevdagar indi bile ol korkup durmay. Hemen amında dinimizde de şulay. Eğer de ilim bulayken şu problemalar ne için bizge yolga, bizge bu problemini şişip çıkarga köpke jеңілірек bular. Allah Teala bizge jibergen bela qazalarını
Аның берничә хикмәте, берничә сәбәбе бар. Иң беренче хикмәте диек, ни өчен безгә шушы кайгы хәсрәт диек, инде проблемалар, төрле авырлыклар килә. Иң беренче төп сәбәп ул имтихан кылу. Иптилә, сынап карау. Ягъни Аллаһ Тәгалә адәм баласын иң беренче шушы бәла каза җибәреп, проблемаларга юлыктырып, аны сыный. Аның иманы ни дәрәҗәдә икән? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Мульк сүрәсенең 2-нче аятында әйтә: "Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала" ди. Аллаһ Тәгалә үлемне һәм тереклекне ди бар итте ди, сезне сынап карар өчен ди. Кайсыгыз иң хәерле, иң яхшы гамәлләр кылыр икәнен белер өчен ди. Менә бу дәлил булып тора. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Адәм баласын бар иткән икән сынар өчен. Сыналабыз. Гадәттә кеше икегә бүленә. Бер проблемага юлыкты икән, я кеше мәчеткә бара, намазга баса, я эчкечелеккә бирелә, я бауга менә. Мисаллар күп. Киң таралганын гына әйтәбез. Шулай бит. Сынау килгәндә гел кеше чыгу юлын эзли. Һәм менә шушы сынау белән Аллаһ Тәгалә тикшерә иманыбызны. Кул күтәреп, Раббым, гафу ит мине дип, Хидаят тауфик бир, шушы проблемадан чыгу юлларын күрсәт дип Аллаһка ялварамы? Яки инде икенче шайтан юлынан китәме? Аллаһ Тәгалә сыный. Аллаһ Тәгалә шулай ук нәрсәдә Бакара сүрәсендә дә әйтә, 155-нче аятта: "Вала наблуаннакум бишайин минал хауфи вал жу'i ва нақси минал амвали вал анфуси вас самарат ва башширис сабирин" ди. Без сезне һич шиксез ди сынап карарбыз ди. Нәрсәләр белән ди? Курку белән дә ди. Вал жу' ачлык белән дә ди. Ва нақси минал амвал ди. Малларыгызны киметеп, банкротство, экономический кризис анда, булаймы? Вал анфус, якыннарыгызны бу сезнең арадан алып, ва самарат, уңышсызлык белән дә ди. Корылык, уңышсызлык. Һәм нәрсә ди? Ва башширис сабирин. Сабыр булучыларны шатландыр ди. Сабырлыклар турында әле вагаз ахырында сөйләшербез. Һәм шулай ук шушы аятларны тагын Аллаһ Тәгалә дәлилли Анкабут сүрәсенең 2-3 аятларында: "Ахасибан насу аютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун" ди. Кешеләр уйлыйлар мәллә ди, Аллаһка иман китердем дип әйткәч ди, без аларны сынаусыз калдырырбыз дип. Бернинди имтихансыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? "Ва лaqad fatanna allazina min qablihim" ди. فَلْيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلْيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сезгә булган кавымнарны да сынаган кебек ди, сезне дә сынап карарбыз ди. Кайсыз хакыйкый иман китерде, кайсысыз инде монафиклык, икейөзлек белән Аллаһ Тәгаләне ялганлап йөрүен белер өчен ди. Һәм карасак, һәр чорның үз сынавы. Әби бабаларыбыз сыналды ачлык, фәкыйрлек белән. Шулай бит. Бүген сыналабыз байлык белән. Әби бабалар ачлык, фәкыйрлек белән сыналса да, алар кешелек сыйфатын югалтмадылар. Шулай бит. Күпчелеге гадел булды,
ярдәмчел булды, туганлык җепләрен сакладылар, әти-әнине хөрмәт иттеләр. Моны инде сез үзегез дә бик яхшы беләсез. Сез бу чорны үттегез. Бүгенге көндә кеше сыналды байлык белән. Әмма рәхәт кенә шөкер итеп яшәү урынына туганнар нишли башлады, авылдагы бер ширкне бүлә алмыйча сутлашып йөриләр, дошманлашып бер-берсе белән. Инде балалар нишли башлады? Зур йортка сыймыйча инде кайберләре әти-әнисендә картлар йортына куа башлады. Әти бабаларыбыз, әни әбиләребез шушы авырлык чорын үттеләр, әмма кешелек сыйфатын югалтмадылар. Бүгенге көндә без байлык белән сыналып, кызганычка каршы без шушы кешелек сыйфатларын югалта барабыз. Чөнки байлыкка чыдау ул авыррак. Шулай бит? Һәм менә шушы Аллаһы Тәгалә һәр чорның үз сынавы белән сынап тора безне. Белер өчен. Кешелек сыйфатын югалтабызмы, югалтмыйбызмы? Байлык булып та туганлык җепләрен саклыйбызмы? Әти-әниләребезне хөрмәт итәбезме? Гадел булып кешеләргә авырлык юлында калган кешеләргә ярдәм кулын сузабызмы? Менә шуларны тикшерү өчен Аллаһы Тәгалә безгә шушы сынауларны җибәрә. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә шулай ук нәрсә ди? Әнбия сүрәсенең 35-нче аятында وَلَنَّبْلُوَنَّكُمْ بِشَرٍّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةٍ ди. Без ди сезне бәрбер сынап караячакбыз ди, байлык фитнәсе белән дә, яманлык, ачлык фитнәсе белән дә ди. Бу бер булды сынау. Без сыналабыз. Шуңа күрә безгә менә шушы бәла-каза килә. Икенче хикмәте Аллаһы Тәгалә ни өчен безгә шушы авырлыкларны тудыра? Монда инде күп кеше әйтер, ничек инде дип. Була алмый бит алай дип. Кемгә авыр сынау килә, Аллаһы Тәгалә аңа хәерлек кенә тели. Әйе, моны аңларга авыр. Әмма Аллаһка иман китергән кеше шушы Пәйгамбәр саллаллаһу сүзләре белән аңлаячак. Ни өчен ул аңа хәерле икән? Бигрәк тә ул аңа хәерле булганын аңлаячак кыямәт көнендә. Хәзер Пәйгамбәр саллаллаһу кайбер хәдисләрен укып китербез. Ни өчен шушы бәла-каза проблема кешегә хәерлелек икән? Иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте: "Ма юсибул муслимади мин насаб, вала васаб, вала хаммин, вала хузнин, вала аза, вала гаммин, хатта шаукати юшакиха илля каффара Аллаһ биха мин хатаяху." Равах Бухари ди. Нәрсә ди? Мусульман кешесенә ди, берәрне авыру ирешсә ди, борчуга төшсә ди, берәр кайгы килсә ди, берәр яманлыкка ирешсә ди, хәтта ди берәр энә төртелә икән ди, тәненә авырттыра бит инде. Хәтта шушындый энә белән зыян салынса да ди, менә шушы барлык санап китергән бәла-казалар сәбәпле ди, Аллаһы Тәгалә аның гынахларын кичерә, гафу итә ди. Ягъни безгә нинди генә авырту килмәсен, борчу килмәсен, кайгы килмәсен, хәтта энә белән төртелеп бер авырту алабыз икән, Аллаһы Тәгалә шушы проблемалар сәбәпле, шушы бәла-каза сәбәпле безнең гынахларыбызны кичерә икән. Һәм Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу шулай әйтте, Бухари җыентыгында килә торган бер хәдисендә: "Мен юридиллаһ бихи хайран юсиб минху." Кемгә Аллаһы Тәгалә хәерлек тели, ул аңа сынау җибәрәчәк ди. Менә
Менә моны аңлар өчен Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлына күз салыйк әле. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң хәерле кеше иде. Шулай бит? Чөнки аңа Кур'ан инде. Аңа иң зур шәфәгатьчелек бирелде кыямәт көнендә. Шушы өммәт өчен сораячак ул. И Раббым, кичер минем өммәтемне, гафу ит аның гөнаһларын дип. Шушындый Аллаһ Тәгалә иң яраткан кулы, кешесе, пәйгамбәре, Кур'ан хәтле Кур'ан ингән кешене Аллаһ Тәгалә иң зур, иң авыр сынаулар белән сынады. Кичкенәдән әле туыр алдыннан ятим калды, әтисе үлде. 6 яшында әнисе үлде. Карамакка алган бабасы үлде. Бөтен туганнары исламга чакыра башлагач, аңа каршы чыктылар. Каршы чыгынган түгел әле, бөтен кавым Мәккә шәһәрендә җыелып нишләделәр? Аны үтерергә хөкем чыгардылар. Шулай бит, табып. Булган балалары арасыннан бөтен малайлары үлеп бетте. Бу бит Аллаһның иң яраткан кулы, шулай бит? Әмма ләкин карагыз, нинди авыр сынаулар белән сыналды. Һәм нәрсә диде? Әшәддүн наси балаан анбия сумма амсал фал-амсал ди. Ибн Маҗah җыентыгында килә. Иң каты сынау, иң каты бәла казады кемнәргә ди? Пәйгамбәрләргә ди. Аннан соң шуларга иярүчеләргә ди. Менә күрәбез, Аллаһның иң сөйекле бәндәсенә Аллаһ Тәгалә нинди авыр сынаулар биргән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шушы бөтен хәерлелекне авырлыклар, проблемаларга юлына тагын бер хадисе белән дәлилләр нәрсә диде? Муслим җыентында килә: "Аҗабан амрил муъмин" ди. Мөэминнең нишен ди, мусульман дими, мөэмин ди. Ихтибар итик. Хәйтәбез аны. Мөэминнең халаты бик гаҗәеп ди. Чөнки һәрбер аңа ирешкән бәла казады, әмер, хөкем аңа хәерлелеккә генә ди. Әгәр дә шатлыклы хәбәр теләгенә ирешә икәндә, ул шөкер итә һәм ул аңа хәерлелек белән кайтады, әҗер савап белән шөкер итү өчен. Ва ин асабатху даррады, әгәр дә инде киресенчә шатлыклы түгел, бирок кайгы килә икән, ул сабыр итә ди. Һәм ул аңа хәерлелек белән сабыр иткәне өчен гөнаһларын ярлыклап савап белән кайтады. Һәм менә бөтен шушы хадисларны җыеп галимнәр әйтте, бәла каза ирешә икән безгә, проблема юлга икән. Шушы проблемадан арынганчы Аллаһ Тәгалә безнең җыелган гөнаһларыбызны гафу итә икән. Беребез дә фәрештә түгел, шулай бит? Кулли бәни адам хаттаун. Һәрбер адам баласы хаталы диде. Әмма иң хәерлесе нәрсә диде? Тәүбә кылучы диде. Менә шушы безнең җыелган гөнаһларыбыз артып китә икән. Кеше изге гамәлләр кылырга омтылмый икән. Аллаһ Тәгалә бәрбер аңа нинди хәерлек тили икән. Аллаһ Тәгалә сынау җибәрә икән. Шушы гөнаһларын сөртер өчен, кыямәт көненә калдырмасын өчен. Шуңа бер атна, ике атна, бер ай авыртып ятабыз икән, сыкранып. Шушы ай буе Аллаһ Тәгалә безнең
моңарчы эшләгән гөнаһларыбызны гафу итә, кичерә. Өченче сәбәп, өченче хикмәт, ваазның башында әйткәнем инде. Аллаһы Тәгалә кешегә җибәрә икән шушы бәла-казаны, проблеманы диек инде. Ни өчен? Кеше уйланып, туры юлга басмас микән дип. Шушы гафиллегеннән чыгып, Аллаһка итәгать итә башламас микән дип. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Сәҗдә сүрәсенең 21-нче аятында: "Вәлә нуҙиҡаннәһум минәл ғазабил әднә дунәл ғазабил әкбәри ләғәлләһум ярҗиғун" ди. Ахирәткә хәтлек ахирәтнең менә кыямәт көн олуг газабына хәтлек без менә бу дөньяда аларга газап сынау биреп карыячакбыз ди. Бәлки тәүбә итеп иманга килмәсләр микән дип. Һәм шулай А'раф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шундый мәгънәдә Аллаһ Тәгалә 168-нче аятта әйтә: "Ва балаwnahum bil hasanati wa sayyiati la'allahum yarji'un" ди. Без аларны күп байлык белән, ниъмәтләр белән биреп сынарбыз ди. Һәм шулай ук яманлыклар, төрле бәла-казалар белән дә сынарбыз ди. Бәла-казалар белән сынарбыз ди. Ни өчен ди? Бәлки алар ди туры юлга басып, шушы Аллаһка кайтмаслар микән дип. Вагаз башында әйткәнем бит, кешегә бәла-каза килсә, бер проблема юлыкса, ул уйлана башлый бәрбер, шулай бит. Машина белән әйләнеп исән калды икән, мәчеткә килә, шулай бит. Менә Аллаһ та саклап калды, хәзрәт бу бит инде берәрнең билге ди, нишлеме икән ди. Авыртып чыга икән, кайбер кеше нәзер әйтә инде, шулай бит, менә шушы чирдән терелсәм намазга басыр идем дип. Менә авырлык килсә, кеше уйлана башлый бәрбер. Бай уйланмаучылар да, әйткәнемчә инде, кемдер бауга менә яшь кешелеккә бирелә. Әмма Аллаһы Тәгалә тели шушы сынаудан, гафиллектән уятып, җиттесен гөнаһ кылып ятырга, туры юлга басып, намазга бас, ураза тот, изгелекләр кыла башлады дип, Аллаһы Тәгалә сине уятмакчы була шушы йокыдан. Шушы сынау җибәреп, Аллаһы Тәгалә хәерлек тели, уятмакчы була. Исән чакта тәүбәгә кил, иманга кил, изге гамәлләр кыл дип, Аллаһ Тәгалә хәерлек тели шушы сынау белән. Һәм кеше шушыны аңлап инде, тәүбәгә килеп, намазларга басып, игелекле, хәерле гамәлләр кыла икән, хакыйкый ихлас тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә моңарчы булган бөтен гөнаһын гафу итә. Кайбер кеше битне бик күп бузыклыклар кыла да, тәүбәгә килеп намазга баса, изгелекләр кыла башлый, кайбер кеше яратып бетерми инде. Гомер буе урлады, талады, ичте, сугышты, тагын нишләде дип, аның тәүбәсен кабул итәргә теләми, шулай бит. Әмма ләкин без мөселманнар алар уйларга тиеш түгел. Чөнки Аллаһы Тәгалә бәлки аны кичергәндер. Һәм аның артыннан сөйләп йөрү, ул шундый кеше булды инде, кая аны гафу итсен дип, андый җаваплылыкны үз өстебезгә алырга ярамый. Белеп булмый. Аллаһ Тәгалә бәлки кичергәндер аны. Әлбәттә, авыл җирлекләрендә киң таралган инде, чөнки бер-берсен беләләр бит инде бик яхшы. Берәр кеше анда намазга баса икән, Омар буе сафлык пешән урлады, ичте, башка фахишлыклар кылды дип. Теге ышанып бетәсе килми, ул шушындай изге юлга басына. Әмма без үзебезне Аллаһтан үстен куярга тиеш түгелбез. Аллаһы Тәгалә тәүбәгә килсәгез ди гафу итәм ди. Шуңа күрә без андый җаваплылык үз өстебезгә алмыйк.
кичермәс, уланы гафу итмә, шуңа шәкелек эшләде дип. Әгәр дә кеше инде уйланып, фикерләп, тәүбәләргә килде, изгелеккә басты икән, шатланырга гына кирәк. Әлхәмдүлилләh, бер гунах кылучы кимеде дип, бер зыян салучы, кешеләрне кыерсытучы кимеде дип, әлхәмдүлилләh дип шатланырга гына кирәк. Әле киресенчә ярдәм итәргә кирәк аңа. Бер шушындый вагаз кичәсенә чакыртма, бер файдалы китап бирепме, күбрәк тагын да гыйлемен арттырып, тагын да күбрәк изгелекләр кылсын өчен. Һәм дүртенче хикмәт, ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы сынауларны бирә? Гынахларыбыз аркасында. Кешенең гынахы күбәеп китә икән, беренчесе, икенчесе бит гынахларны кичерә. Ә менә бу дүртенчесе гынах кичере түгел, ә гынахларыбыз арту сәбәпле газаплый Аллаһ Тәгалә безгә. Кемнедер кыерсыттың икән бик каты, кемгәдер зөлемлек кылдың икән, кемнедер алдалап ул берәнендәй фаҗигага юлыкты икән, шушы җыелып барып, кеше бит инде рәнҗеше төшә. Аллаһ Тәгалә шуның аркасында сиңа үзеңә газап җибәрә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Шура сүрәсенең 30-нчы аятында әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум" ди. "Ва яфу ан касир" ди. Сезгә ирешкән бәла казалар ди, үз кулларыгыз белән эшләп алган гынахларыгыз сәбәпле ди. Әмма шуңа карамастан да ди, Аллаһ Тәгалә күбесен гафу итеп бара ди. Әгәр дә һәр кылган гынахларыбыз өчен Аллаһ Тәгалә безне газаплый башласа, без беребез дә әле бу дөньяда булай рәхәт яши алмас идек. Аллаһ Тәгалә нәрсә күбесен гафу итәм ди. Әле Аллаһ Тәгалә биргән сынаулар безнең гынахларыбызга караганда ул әле бик әз. Әмма Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә ди? Мәйдә сүрәсенең 49-нчы аятында: "Фә'алам ди билди أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم" ди. Билди Аллаһ Тәгалә ди, кайбер гынахларың өчен сиңа шушы бәла каза җибәрә ди. Чөнки ва инна кафиран минан наси лафасиқун ди, чөнки кешеләрнең ди күбесе ди фасиклар ди, гынах кылучылар ди. Һәм менә бу көндә сорау туа, бик каты шушы авыручылар күбәйде, шулай бит инде авырыйбыз, кризис дибез. Менә бу хадистә галимнәр әйтә, бүгенге көннең вазгыятенә җавап бар ди. Муснад Имам Ахмад җыентыгында килгән хәсән дәрәҗәсендә хадис, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ма захара фи каумин аз-зина вар-риба илля халлаллаһу би анфусихим азабаллаһ" ди. Берәр җирлектә ди, берәр кавымда, берәр халыкта ди, зина һәм риба таралса ди, бүген көндә күрәбез инде, баттык шуңа чумдык. Шушы халык, шушы җирлек ди, Аллаһның газабын ди үзенә хәлал кылды ди. Ягъни бу җирлеккә һичшиксез Аллаһның газабы киләчәк ди. Бүген көндә күрәбез, зина гади бергә әйләнде, шулай бит. Вообще исләре китми кешенең. Рибаны инде кеше гади кеше генә түгел, инде мусульманнар хәләлләштерә башлады, шулай бит. Гади ул. Менә шушы хадисне генә алсак та, Пәйгамбер саллаллаһу нәрсә ди? Шушы халык ди, Аллаһның газабын үзләренә хәлал кылды ди. Безне уйландыра торган хадис. Ни өчен бүгенге көндә шушындый вакытта яшибез, шушындый авырлык тигәндә, шушы сынаулар белән. Менә шушы гынахларның күбәю сәбәпле. Ва ма асабака мин сайя фамин нафсик ди. Берәр кайгы ирешсә ди, бу үзеңнең кимчелегең аркасында ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ниса сүрәсенең 79-нчы аятында. Шуңа да
кешегә бәла каза иреште икән, ул уйланырга тиеш. Димәк, каядыр җитешсезлекләрем бар. Гөнаһларым арткан. Кайдадыр кемнедер алдаганмын, рәнҗеткәнмен. Аллаһ тыйган харамны эшләгәнмен. Һәм нишләргә кирәк инде? Чыгу юлы шушы барлык бәла казалардан. Иң беренче инде бәла казага юлыкты икән, ишеттек икән. Иң беренче Аллаһ Бақара сүрәсендә әйтә: "Иза асабахум мусиба, фақулу инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун." Берәр бәла каза иреште икән ди, әйтегез ди. Без Аллаһтан һәм Аллаһка кайтачакбыз. Иң беренче бәла каза ирешсә, менә шушы дуганы укырга кирәк. Икенчесе сабырлык. Шушы бәла казада, укыганда, әйткәндә генә җиңел. Әмма чынлап торып сыналганда сабыр булу бик авыр. Моны инде һәрберебез белә. Авыр сынау каршында калганда үзеңне тотып калу, сабыр итү бик авыр. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы бәла каза килгәндә сабыр итеп үзеңне тыеп кала аласың икән, канәгатьсезлек белдермичә, Раббым, нәрсә өчен миңа җибәрдең моны? Кайбер кеше әйтә, нәрсә җитмәгән, нәрсә өчен миңа шушындый бәла бирә? Менә шундый сүзләр әйтмичә инде, шушы дуаларны кылып, Раббым, гөнаһларым аркасындадыр, гафу ит мине дип сабыр итеп түзеп кала аласың икән, ва бәшширис сабирин, шатландыр сабыр булучыларны ди. Чөнки сабыр булучыларга ди Аллаһ Тәгалә нишләрмен ди? Әҗир савапларны хисапсыз бирәмен ди. Сабырлыктан соң кирәк истигъфар, тәүбә кылу гөнаһларыбызга. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى يؤتي كل ذي فضل فضله. İstiğfar kıldı, gafur sıradı Allah Teala'dan. Tövbege kildi. Şu vakitte de yaxşı turmuşta yaşatacakmın di. Allah Subhanahu wa Ta'ala aytı. Hem mol tağın da yumartırak turmuş verirmin di. Eğer de sabırlık kılıp, istiğfar kılıp, tövbelerge kilip günahını kaldırasın iken, tağın da yaxşırak mollu, yumartlık Allah-u Teala vaada eti. Hem şulay nersede Nahl suresinin 9. ayetinde tövbeler kılıp, istiğfarlar kılıp, imanğa kilip, izgilik, iyilikli ameller kılıp yaşasan da en hayırlı, en rahat turmuşta yaşatacakmın di. Men amile salihan min zekarin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyenna hayaten tayyiba ve lenecziyennahum ecrahum bihsani ma kanu ya'malun di. Kimde irad bulsun ma hatın kızma Allah'a iman getirip izgi ameller kılayken de biz alarını da en hayırlı, en yaxşı turmuşta yaşatacak bizdi. Hem işleyen amellerine ecrin de tağın da kubra gitip kaytaracak bizdi. İman, izgi amel ul takvalık bilgisi.
Кеше тақва булган сайын, тақвалыгы көчлерәк булган сайын, ул омтыла күбрәк бу дөньяда игелекле, хәерле гамәлләр кылып калырга. Тақвалыгы инде заифрак икән, ул изге гамәл кылырга бик ашкынмый. Булса ярый, булмаса ярый. Ягъни гафиллектә. Тақва кеше хакыйкый Аллаһка иман китергән, ышанган. Ул тырыша булдыралган мөмкинчелеген кулланырга шушы изгелек юлында. Чөнки ул белә, Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсе хак икәнен. Аллаһы Тәгалә Куръанда әйтә: "Ва ма яттақиллаһу ядж'ал лаху махраҗа." Кем Аллаһтан курка икән ди, тақва була икән ди, ул нәрсә ди? Нинди генә авырлык тумасын ди, бәрбер чыгу юлын бирәчәк ди. "Ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб." Һәм көтмәгән, уйламаган җиреннән ризыклар бирәчәк ди. Бүген көндә дә кайбер вакыт шушы сынау каршында калып сайлау бирелә, шулай бит. Менә эш күп акча, әмма харам, гунахлы. Бар эш халал, но акчасы әзрәк. Кеше кызыгып китә, ярар, күп акча бит инде ди, тәүбә кылырмын. Күп акча кирип китә, эшли башлый. Әмма күп акчаның рәхәтен күрми. 300 мең керә икән, 400 мең чыгып китә. Аварияга чорый, авыртып китә, туганының ни проблемасы була, аңа бирә, органнар килеп кылса, чыгып китә акча. Кеше тақва кеше туктады, Аллаһы Тәгалә вәгъдә бирде ди. Тақва булсаң, Аллаһтан курыксаң, чыгу юлы бирәчәкмен ди. Әгәр дә мин Аллаһтан куркып халал юлны сайлыйм икән, Аллаһ бит вәгъдә бирде миңа, чыгу юлын бирәчәкмен. Көтмәгән җирдән ризык бирәмен ди. Кичкенә акчалы булса да эшне сайлый икән, Аллаһка тәвәккәлләп. Аллаһ шулай кылачак, шушы кичкенә генә акчасына бәрәкәт иңдерә һәм бөтен чыгымнарын каплый һәм калада. Чөнки Аллаһы Тәгалә өстәмә чыгымнар бирми. Юл фаҗиасыннан саклый, авыртулардан саклый, органнардан, башка аны кыерсытучы кешеләрдән саклый. Ягъни чыгымнары булмый өстәмә. Җитәрлек кенә менә яши, җитә. Һәм көтмәгән җирдән, уйламаган җирдән анда яша башкасын бирә, халал юл белән инде, яки бүтән анда ярдәм юлларын ача. Чөнки тақвалык ул илтә бәрәкәткә. Бәрәкәт әз булса да дәвамлы булган нәрсә ул бәрәкәт дип атала. Ул акчада да, ул вакытта да бар бит кешеләр бөтенебездә 24 сәгать. Кемдер бер көн эчендә бер эш эшләргә өлгерә, кемдер шушы 24 сәгатьтә 20 төрле эш эшләргә өлгерә. Чөнки бәрәкәт дигән әйбер бу. Һәм шушы мисалда да кемдер 300 мең зарплата ала, ул аңа җитми. Кемдер 30 мең зарплата ала, ул аңа җитә, әле калып та бара, җыеп та бара. Чөнки онытабыз, бәрәкәт дигән әйбер бар. Менә уйламаган чыгымнардан Аллаһы Тәгалә саклый, шуның белән бәрәкәт бирә. Һәм шулай ук тақвалык илтә безне менә шушы сынау каршында, бәла каза каршында, сынау каршында калды икән, халал юлны сайлыйбыз икән, Аллаһы Тәгалә хәерле без теләгән нәтиҗәсендә бирә.
Тормыштан бик күп мисаллар китереп була. Кеше акчага тәвәккәлләп, акчаң күп дип, иң яхшы специалистларны яллый, бара. Мәсәлән, авырып китте ди, тәвәккәлли Аллаһка түгел, акчага. Уйлый, шушы акчасы аны даваларга ярдәм итә дип. Иң яхшы специалистларга бара, давалана, әмма нәтиҗә юк. Давалана алмый. Бар кеше Аллаһтан сорый, Аллаһка тәвәккәлли. Гади генә врачлар белән аралаша, киңәшләшә, Аллаһ Тәгалә нәтиҗәсен бирә, давалыйлар. Чөнки нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Ни өчен соң ике күрше бәрәңге утырта, берсенең бәрәңгесе күбрәк була, берсенеке әзрәк. Чөнки нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Менә шушы сынау каршында калып, хәләл юлны сайлап, тақва булып, Аллаһтан ярдәм сорап, Аллаһ Тәгалә тәвәккәл кылып, хәләл юлны гына сайласак, һичшиксез иртәме соңмы Аллаһ Тәгалә хәерле нәтиҗәсен бирәчәк безгә. Әмма моңа ирешү җиңел генә түгел. Шушыны аңлар өчен, шушы аятларны фикерләр өчен, шушы аятларның мәгънәләренә төшенер өчен бик күп вакыт кирәк. Бик көчле иман кирәк. Һәм моны шушы халәтебезне бер көн эчендә генә үзгәртеп булмый. Шушы аятларны гел истә тутып, гел укып, үз истебездә эшләп, нәфсебезне тәрбияләп, бүген булмаса, иртәгә дә булмаса, берсе көнгә яки бер айдан Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорасак, бәребер ирешә алабыз. Шушындый нәтиҗәгә кайчан без тормышыбызда һәр вакытта да тырышачакбыз хәләл юлны гына сайларга. Һәм күрә башлыйбыз аның нәтиҗәләрен. Тагын да аңлар өчен тормыштан бер мисал китереп китәсе килә. Мен күп вагызларда сөйлим инде. Ул миңа әйтә дә инде, син мине алай еш искә алма, миңа шалтырата башладылар бит, син түгелме ул дип. Бер кардаш турында сөйлисем килә инде. Ягъни гел сөйлим инде. Ни өчен дигәндә, шу мугъҗизалы инде. Харам эштә эшләйди инде. Яра, әйтәм инде, хәмер сата иде инде. Акча күп иде. Анда ялгышмасам, бу бер 10-12 ел элек инде, ул вакытта 70-80 мең, бүген дә күп бит, ул вакытта тагын да күбрәк, шуңа хәтлек хезмәт хакы ала. Вагазибез инде дәгъват кылабыз, намазга басып китте, намазга басса да бәрбер калдыра алмый, чөнки бит күп акча бит инде. Служебный машина, яхшы иномарка, яхшы шундый хезмәт хакы. Без аны хайран вагазибез, насихатлибез, әмма калдырасы килми. Чөнки бит инде әйттек бит, тақвалык төрле дәрәҗәдә була дип. Әмма шушы машинасы белән бик каты юл фаҗиасына очрый бу кардәш. Машинасын алды бетә инде. Әмма исән кала, әлхәмдүлилләh. Һәм шуннан соң әйттек бит аятлар. Аллаһ Тәгалә сынау җибәрә кешене уйландырыр өчен, гафиллектән чыгарыр өчен. Шушы авариядан соң уйланып, әлхәмдүлилләh, бу эшен калдыра. Аллаһ Тәгалә шулай эшли, икенче хәләл эш бирә, әмма инде алган зарплатасының яртысы гына була. Әмма ләкин шушы зарплатадан Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Җыеп барып, инде кардәшләр белән эшләп барып, шушы җыйган акчасыны инде сәүдәгә тыгып,
Бүгенге көндә инде әлхәмдүлиллә үз йорты белән яхшы машинада гаилә корып бик теге яхшы яши. Һәм ул анда шушы сөйли. Кара Аллаһтан ничек сынады бит ди. Ничек авыр булды ди шушы эшне калдырырга. Хәмер сатып бирдем ди, күп акча алып ди. Ну китәсе килмәде бит ди, зур акчаны калдырып. Но Аллаһ Тәала бер миңа билге биреп алды ди, үземне исән калдырып ди. Туктап Аллаһ ризалыгы өчен калдырдым ди шушы гамәлдән ди, эштән ди. Аллаһ Тәала бирде сынауны. Но бит кеше аңлады, бәрбер иманга килде, калдырды. Эшне бирде, хезмәт хакы әзрәк иде. Һәм бәрәкәт бирде. Һәм бүгенге көндә әлхәмдүлиллә бик матур итеп тормыш корып, үз йортында, үз машинасы белән матур гомер кичереп 3 бала үстерәләр. Нәрсә әйтәсем килә, менә Аллаһ Тәала шушындый сынау биргәндә безгә сайлау хукукы бар. Кайсы юлны сайлыйбыз инде? Ансы бездән тора. Әмма белергә кирәк, нинди генә гынах татлы булып күренмәсен, аның нәтиҗәсе бик әче булачак. Ничек кенә күп акчалар матур булып күренмәсен, бәрбер ахыр чиктә үкенәчәк без. Шуңа күрә булганына канәгать булып, риза булып, хәләл юлны сайласак, ахыр чиктә шатланып туя алмаячакбыз. Әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәала Ибраһим сүрәсендә әйтә, "Ләин шәкәртум ләзидәннәкум" ди. Миңа шөкр итсәгез, канәгать булсагыз да мин биргәннәреннән ди. Мин сезгә тагын да арттырачакмын ди. Әгәр дә инде киресенчә канәгатьсезлек белдерсәгез ди, минем газабым бик каты ди. Шуңа да әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә дә нинди генә сынаулар булмасын, әлхәмдүлилләh бәрбер бик яхшы яшибез. Шулай бит. Инде өстәлләрбез мул, әлхәмдүлилләh, сыгылып тора ул төрледән-төрле татлы ризыклардан, шулай бит. Ул шкафларыбыз кайсы киемне сайларга белмибез, шулай бит. Зур проблема кием кию. Әлхәмдүлилләh, нинди генә кризис булмасын, нинди генә пандемия булмасын, бәрбер әле әлхәмдүлилләh бик яхшы рәхәт тормышта яшибез. Шуңа күрә канәгать булыйк булган тормышыбыздан. Сынаулар килгәндә дә уйланыйк, гафиллектән чыгып шушы туры юлга басыйк. Әлхәмдүлилләh, менә шушындый җылы, матур мәчетләр булганда, мәчетләрне тутырыйк. Аллаһка шөкер итик. Чөнки белеп булмый бит, Аллаһ Тәала шөкерсез кылсак, аңа рәхмәт йөзенә сәҗдәләргә китмәсәк, бу рәхәт тормышны бездән алып та куярга мөмкин. Шуңа күрә шөкерле булыйк. Тырышыйк һәр вакытта да игелекле, изге гамәлләр кылырга. Аллаһтан куркып, һәр вакытта да аның кушканнарын үтәргә омтылыйк. Һәм менә шушы дингә тартылу, дини вагазлар тыңлау теләген һич вакытта да югалтмыйк. Тырышыйк һәр көнне нәрсәдә булса да укырга, тыңларга динебез турында. Чөнки Аллаһ сүзләрен өйрәнгәндә күңелгә тынычлыклар иңә. Калебебез рәхәтлек кичерә башлый. Бүгенге көндә бигрәк тә ул күңел тынычлыгы кирәк. Теге бұрабы әйтмешли, акча да бар, власть та бар, ну күңел тынычлыгы юк ди, балаларның бәхете юк ди. Кызым ди аерылып кайтты, малаем ди өйләнә алмыйча тилмерә ди. Менә бөтен нәрсә бар ди, тынычлык юк ди. Менә шушы тынычлык булсын өчен хәләл юлны сайлыйк. Аллаһ Тәгаләнең шушы әйткән сүзләреннән тайпылмыйк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала һәр барчабызның гаиләләренә, балаларына, туганнарына, әти-әниләренә тәүфик хидаят бирсен. Барча бузымнардан, сихерләрдән, күстиюләрдән, барлык явыз кешеләрдән үзе сакласын. Ул гына хакыйкый саклаучы. Һәр барчабызның да вакытына, малына бәрәкәт бирсен. Бирәк тә бүгенге көндә шушы вакытыбызга, малыбызга бәрәкәт җитми. Аллаһ Тәгалә менә шуны күп тапкырлар безгә насыйп әйләсен, үзенең бәрәкәтен.
Her barşa işimizdə də indi xeyirli nəticələrin birsin. Qoyğan maqsadlarımıza erişirgə Allahu Teala yolların açsın bizgə. Həm indi heç şübhəsiz saylav yolu qoyulğanda halal yolunu saylarga bizgə tawfiq hidayət versin. Her barşamızga da Allahu Teala Firdevs cennetlerine kirge nasip eylesin. Cennetlerde de şulaytib jiyılışıp Allah'ını zikir etirge nasip eylesin. Her barşamızın Allahu Teala türlü ağır sınavlardan imin kılsın idi. Günlerimizni, dünlerimizni, vatanımızını şuşunu her vakitte de tınış imin nasip eylesin. Türlü ağırlardan, sırhavlardan Allahu Teala bir üzügüne bizni saklasın. سبحانك الله بحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد